Бисмиллахи рахмани рахим. Хөрмәтле тамашачылар, сезләргә хәерле һәм матур көннәр теләп, бүгенге программабызны башлыйбыз. 2021 елны Бөек Ватан сугышының башлауына 80 ел. Илебезнең төрле төбәкләрендә сугышка һәм сугышта катнашкан каһарманнарыбызга багышланган бик күп чаралар үтә. Шулар арасында 20 август көнне Башкортстан Республикасының Мишкә төбәгендә район үзәге Мишкә авылында халкыбызның каһарманы, милләттәшебез Рейхстаг бинасы өстенә кызыл байракны кадаган яугир Гази Заһитовның 100 еллыгына багышланган чаралар үтте. Бөек Ватан сугышы халкыбызның күңелендә бер җәрәхәт төзәлә алмаслык бер яра булып калды. Бөек Ватан сугышында миллионнарча халыклар катнашты. Әмма ләкин Рейхстаг гөмбәзенә кызыл байракны кызылчылар бармак белән генә санарлык бер дишә генә сугышчы. Шуларның берсе Башкортстан татары Мишкә районы егете Гази ага Заһитовтар. Алар фашистик символиканы тәрене барып төшереп, бөтен дөнья халыкларына азатлык игълан иттеләр. Гази ага Заһитовка мәңгелек дан, аның батырлыгы, аның истәлеге безнең күңелләребездә мәңге сакланыр. Тантаналы чаралар арасында иң зур вакыйга ул Мишкә районының үзәк мәйданында Гази Заһитовка һәйкәл ачылуы. Һәйкәл ачылышында республикабызның башлыгы Радий Фәрит улы Хәбиров, район хакимияте, бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе Шакиров Данис Фәнис улы, район халкы катнашты. Радий Фәрит улы тантанада шундый сүзләр белән сәламләде. Ләкин, кадерле достар, сайпору, добрый день, дорогие друзья, добрый день, дорогие жители Мишкинского района, добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня очень важный для района, для нашей республики день. Мы сегодня отдаем дань памяти тем, кто победил в тяжелой войне, кто обеспечил победу советского народа над фашизмом. Вообще, вы знаете, что из нашей республики более 780 тысяч мужчин и женщин отправились на фронт. Почти половина не вернулась. Нету ни одного села в нашей республике, где бы не были люди, которые ушли на фронт и не вернулись с фронта. История, как мы знаем, помнит в лицах. Именно поэтому всегда в нашей памяти имена Александра Матросова, Минигали Губайдулина, Минигали Шеймуратова, Тагира Кусимова, Даяна Баяновича Мурзина. И, конечно, сегодня мы говорим имена героев Мишкинского района. Мы говорим имя Заһитова Гази Казахановича. И очень важно, что в день его столетия мы открываем этот замечательный памятник, посвященный героям Мишкинского района. Мы все помним, что Советский Союз победил в войне фашистской Германии благодаря тому, что все народы, которые жили на территории Советского Союза, объединились и бились с врагом в одном порыве, одной большой силой, которая называлась «Дружба народов», которая называлась Советский Союз. Мы должны помнить эти даты, мы должны помнить этих людей, и мы будем постоянно открывать новые памятники, мы будем беречь существующие памятники. И, конечно, мы должны о таких людях рассказывать нашему молодому поколению, чтобы они понимали, какие героические у них были предки и какая у них великая страна. Пусть память о героях всегда будет в наших сердцах. Мы должны бережно ее хранить, и вечная слава, и вечная память павшим боях. Сугыш елларында милләттәшләребез үзләрен кыю һәм курку белмәс сугышчы итеп күрсәтте. Алар арасында Гази Заһитов. Гази Заһитов өчен сугыш 1941 елны башланып, 1945 елны май айларында Берлинда тамамлана. Сугыштан соң туган авылына кайткач,
авыл советы рәисе һәм башка вазифаларда хезмәт итә. Гази Заһитовның туганнары, авылдашлары, батырны, авылдашларын иң җылы сүзләр белән искә алалар. Это надо же, 1418 дней войны было, миллионы мечтали водрузить знамя, а водрузил-то наш земляк Заһитов. Вот надо же, это Егор и Кантарик, они тоже молодцы, но они на следующий день водрузили. А это 30 апреля, 22 часа 30 минут, во, на скульпторе богини Победы подняла сам знамя Победы. Вот молодцом. Вот наш земляк. Ну, молчал он, что он какой подвиг совершил. Ну, вот после, ну, нехорошо, конечно, от самого, вот, да, а катастроф попал, умер, и все, поднялось. Сначала, вот я главой района работал, 11 лет, первый глава. Тогда из Татарстана звонят. Вот мы делегации приедем. Я поехал туда быстрее, Балик уволок только на Заһитова. И все, давай быстрее, вот с ним решили музей создать. Правление колхоза, старое здание было, отремонтировали и музей сделали. Вот большая делегация приехала из Татарстана, из Башкирии тоже от самой. И Ибрагим Абдули, другие товарищи подсоединились. И вот после этих событий пошло, и она подняли вот Гази Заһитова. Это истинный наш герой. Первым ветеранским советом в республике командовал Шайдулин. Вот его стараниями тоже из Москвы привез указ о том, чтобы его присвоено звание Героя России. Не России, а Советского Союза. Но как будто это считается как будто незаконно, но фактически она, документы есть, звезда героя есть, мы его считаем героем, у нас 5 героев в районе. Он номер один. Гази Заһитовның армиядан кайтканын беләбез. Армиядан кайтты, икенче көнне зур аккордеон белән, немецка аккордеон белән уйнап күрсәтте безгә. Шуннан монда 3-4 ордены яны. Шундый ни, бөтен район, бөтен халык без аның шундый шатланып нетәдем. Мен ул чакта 11-12 яшь инде. Һәр вакыт адам белән сөйләшеп, безнең белән сөйләшеп, олымы кешеме аларны кешечә сөйләшеп, үзенең артык үзенең ничек хезмәт иткәннәре турында, сугышкан торгыннарында әйтмидер ки артык сөйләмидер. Ул чакта һәрберсе нәйбетендә арышын әйтерут. Мал тота, җире бар. Ну, колхоз бик артык бай колхоз түгел ие, передовай түгел ие инде. Шуның өчен бар да үзенчә эшләргә тырышты. Өмәләр үткәреп, бригадалар, колхоз бригадалары булып, шушындый массовый мероприятиялар балайы. Кәрәт органик. Без карап торайык. Кулдан килгәнчә булышайык. Мана минем әни бар, әтием фронтульян битендә. Әни янына пешен шапканына барайым кошакта. Калгызда ошо хәле бик начар кошаклары бар, әтием авызы дигән кеше. Председатель колхоза булды мен ирландсын. Ул бер нигә җыелдык, гедете 150-ләп кеше килде инде. Мана мин туганнар 8 кила 2-нче районнан барып, борсагын алдым. Менә шуны ашка пешерәбез хәзер. Бер бәрән суйдылар, ашка кушып, шуннан теге суга кушып, ин шулпа инде. Ине, әнигә мин бер ус, бер стакандай, теге турна борсагы җыеп, теге шулпага салып куертып, шунда бергәлә башлыйк. Сугыштан соң бит инде барыбыз да шатланып, менә шулай яшәргә тырыштык. Ну, безнең авыллар, авылдашлар өчен инде гордыз. Менә мин үзем Заһитов, тем более мин Заһитовка тоже гордыз бит инде. Все равно какой-то смысл да у безнең гәдә бит инде получается. Безнең авылны Бикбулатовлар абыснып әйткән. Согыдан килгән Заһитов. Заһитов Рашул бер Заһитовтан киткән инде нәсел туралып китеп, төрле бедбуларын да бөйкенне базарына музейларын сәжәрәсен восстановиттеләр и шул сәжәрә булып получается инде бу Заһитовлар барса да русстанлыклар бар. Шуның өчен безгә бөйкенне менә мондый мероприятие, менә мондый памятник булып безнең өчен бик шатлы. Кая барсаң да теге мен, например, Заһитов дисәң, теге Гази Заһитов те сезнең ди туганыгыз түгел ме диләр? Мен тум, конечно, туган дим инде. Шуның өчен безнең өчен гордыз, район өчен тоже гордыз.
Гази Заһитовның каһарманлыгы татар халкының хәтерендә саклана. Һәм иң мөһиме, авылдашлары, Мишкә районы халкы Гази Заһитовның мирасын салклый. Бүгенге көндә Мишкә район үзәгендә һәм Яңагыш авылында Гази Заһитов исемен йөрткән урамнар бар. Һәм туган авылы Яңагыш авылында Гази Заһитовка багышланган музей эшен дәвам итә. 2020 елның октябрь аенда Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Василий Габдельгаяз улы Шайхразиев һәм Башкортстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ранис Алтынбаев белән Яңагыш музее мәйданында чыршылар утыртылды. Безнең халкыбызда истәлек дигәндә, хәтер дигәндә, зур ихтирам дигәндә агач утырту форматы менә иң зур акыллы, мәгънәле тарихи яктан һәм киләчәккә бирә торган чараларның берсе. Шуңа күрә менә без монда килеп, бик матур гына әйтеп, зәңгәр чыршылар утырттык. Менә әйтәсем килә, хәзер музей хезмәткәрләренә, авылдашларга Быел 75 ел, Алла берсе 100 елда булыр, Бөек Ватан сугышының беткәне 150 елда булыр. Менә быел утырткан чыршылар матур итеп үсеп, менә бүгенге көндәге дуслыкны, бүгенге көндәге ихтирамны, бүгенге көндәге тарихны киләчәк буыннарга бирер өчен саклап калып, горурланып яшәргә кирәк. Икенче караганда, иншалла, музейга кереп карадык. Шундый тәртип ясалган музей, авыл тарихы да бар, авыл тарихыннан чыккан шәхесләрнең дә бар, һәм күркәм милләттәшебез Гази әфәндинең үзенең пишмагы бар. Ул тагын менә теге зур ихтирам белән авылга, авылдан шушының чишмә суларын үсеп, ишеп, сайраган кышларның тавышларын тыңлап, патриотик яктан, тугрылык яктан бөтен нәрсә эшләп, хактан да шундый зур батырлык ясаган шәхесләр өчен бу бик кирәк әйбер. Хәзер шуңа күрә әйтәбез инде, укучылар да киләләр, студентлар да киләләр, килгән туристлар да кереп карыйлар. Бу хактан да тарихи менә бит инде 41 елдан 45 елга хәтле шундый сугыш булып, Советлар Союзы 28 миллионнап кешене югалта, әйме? Күпме авыллар янган, шәһәрләр беткән, күпме гаиләләр тумаган, балалар үсмәгән. Шуңа күрә безнең менә шундый геройыбыз бар. Шуңа күрә ул безнең өчен менә шулай саклап калып, кешегә күрсәтү тарихыннан хактан да ул безнең миссия. Шуңа күрә менә без әйтәбез инде бөтен дөнья конгресс ягыннан бик зур рәхмәт. Безне белдерәбез хөкүмәт ягыннан иң беренче безнең Башкортстанда дустыбыз, җитәксебез Радий Фәритка, аның командасына, үзебезнең президентыбызга Рустам Нургалиевка, бөтен дөнья татар конгрессы ягыннан безнең мондагы вәкилләргә, кешеләргә, милләттәшләргә шуңа күрә менә шулай Аллаһ теләсә без әйтәбез инде тарих аша без иртәгәгә, киләчәккә өмет бирәбез. Үзебезнең барган юлларыбызның дөреслеген аңлап барганнарны күрсәтеп, икенче буыннарга да менә шундый тәрбия аша зур батырлыкларга, зур эшләргә һәм иң мөһиме инде ул мәхәббәт. Мәхәббәт, мәхәббәт үзеңә, мәхәббәт гаиләңә һәм мәхәббәт илгә. Ул вакытта була икән, без һәр вакытта да бәхетле халык булырбыз, өметле халык булырбыз. Без шундый булдык та, шулай булып калырга да кирәк. Тантаналы чараларда Башкортстанның төрле төбәкләрендән милләттәшләребез катнашты. Бишбүләк, Стәрлетамак, Борай, Аскын һәм башка төбәкләрдән килүчеләр булды. Алар арасында халкыбызның яраткан җырчысы, Башкортстан Республикасының һәм Татарстан Республикаларының халык җырчысы Айдар Галимов та бар иде. Батырлыклар күп булган, аларны кайсын таныганнар, кайсын онытканнар, кайсын белмиләр хәтта. Ә менә бу да үзенә бер тарих, зур тарих, безнең халкыбызның тарихы, безнең халкыбызның язмышы. Шулай да батырлык югалып калмый, ул әйләнеп кайткан 100 елдан соң булса да, ничә елдан соң булса да әйләнеп кайткан, ул яши, үзе яшәмәсә дә батырлык яши, ул кирәк киләчәк буыннар өчен, халкыбыз өчен, тәрбия өчен, тарих өчен. Шуңа күрә бүген без менә шушы тарихи көндә үзебездә ниндидер өлеш керткән кебек хис итеп куйдык үзебезне. Шуңа күрә әлдә бернигә карамастан килә алдым һәм бүгенге очрашулар, бүгенге шундый мәгълүматлар алу бу зур зур ниндидер вакыйга минем өчен мәсәлән. Яңагыш авылында халкыбыз алдында күрсәткән олы хезмәтләр өчен Мишкә төбәгенең 3 милләттәшебез Бөтен дөнья татар конгрессының медале белән бүләкләнде. Алар арасында Яңагыш
ауылының Гази Заһитов музейінің жетекшісі Айрат Заһитов, Урияды ауыл советы жетекшісі Раик Тимирхан ұлы Заһитов һәм Мишкә татарлары конгрессының жетекшісі Илгиз Сахил ұлы Шакуров. Бүтін дүния татар конгрессының медальдарын конгрессының башқарма комитеті жетекшісі Шакиров Данис Фәнис ұлы тапшырды. Татар каһарманы Гази Заһитовның 100 йыллығын белгілеу, әлбәттә ул Татарстан һәм Башкортстан өчен генә түгел, ә татар дөньясы өчен зур вакыйга. Рейхстагка беренче булып Җиңү байрагын кадаган татар каһарманы Гази Заһитовның менә наганың бүген 20 август көнне аның 100 йыллығы билгеләп үткән көннәрдә һәм инде әлбәттә аның исемен мәңгеләштерү нияте белән менә бүген шундый мәхәббәт, үзенең районында, Мишкә районында һәйкәл ачылуы, шуның белән бер рәттән Бөек Ватан сугышында каһарманлык кылган шәхесләребезнең багышланган мемориаль комплексын ачу, әлбәттә ул татар дөньясы өчен зур вакыйга һәм зур мәртәбәле чара булып санала. Безнең бурыч, безнең әлбәттә Гази Заһитовның исемен мәңгеләштерү һәм шуның белән бер рәттән без халкыбызны берләштерәбез. Татар милләтен шәхесләр билгеле. Һәм инде әлбәттә Гази Заһитовның исеме, аның фаҗигале язмышы безгә әле яшь буын вәкилләренә аның язмышын, тарихи фактларын өйрәнеп, калкытып чыгарып, дөреслекне, гаделлекне чыннан да бүгенге көндә менә шушы тирән эз калдырырлык итеп тарихи фактлар итеп нигезләнеп күрсәтү бурычы да тора. Әлбәттә бик күп инде бүгенге көндә дә ачыклыклар кертелгән. Һәм менә бүген чынлыкта да татар каһарманы дигән вакытта һәм Рейхстагка беренчеләрдән булып менә татар җиңү байрагын кадаган шәхес буларак Гази Заһитовны без милләтебезгә һәм гомумән дөньяга таныта алдык. Сугышта катнашкан каһарманнарыбыз диңгездә батып тере калдылар. Янмыйча утта үттеләр. Газиз тамашачылар, бүгенге программабыз шуның белән тамам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.